Дуслар, планлаштырган идем бит инде Бухарада 2 көн дип. 3 төн кундым. Китәм юлга, Хивага. Мин кичә сезгә бутап әйткән идем, 600-700 километр дип, юк, 600-700 түгел, 450 километр. Вот, ләкин юллары начаррак, авыррак диделәр, шуңа 6-7 сәгать ким дигәндә идеаль машина тапсаң була. Ә мин бит инде чыгам попуткада, шуңа белмим. Мин бәләкәй генә 250 километрны Самаркандан Бухарада 5-6 машинада бардым. Бу 450 километрны ничәдә машинада барырга туры килмикән? Сәлам алейкум. Бөтен кеше күрә дә мине немец дип уйлый. Барса мин менә немецчә сөйләшергә телиләр, английча. Ә мин гади сарман егете. Яхшы. Аллага тапшырып киттек. Соңгы мәртәбә Самарканд үзбәк үзәкләрен күреп китәбез. Аннары все. Попытка чыгарга. Аллага тапшырып. Матур инде Бухара, матур. Яхшы. Акча белән килә кирәк монда, күп акча белән. Бөтен күрергә теләсәң. Вот, ардырды бераз. Дальше барырга кирәк. Юлын дәвам итәргә. Яңача урамнар бит инде Бухараның. Шушындый. Бераз күрсәткән идем. Хәзер яхшырак та күрә аласыз. Элеккеге Бухара ул үзәктә генә, калган бөтен җирдә заманча ясалган шәһәр. Монда, конечно, высоткаларны бик яратмыйлар. Шул 5-6 этаж, бераз-бераз булгалый, 10 этажларда, 12 этажларда. Ну, күбесенчә 5-6 гына. Кибетләр, кафелар, бөтен җирдә стройка бара. Туристический инде урын. Хөрмәтле дуслар, трассага барып җиттем. Шушындый трасса, зур юл. Әле монда шәһәр ким дигәндә 1-2 километр бара. Но моннан уже более-менее кешеләрне тотып була диделәр инде. Менә бу мәйданнар бит. Аллага тапшырып барам. Киләдәген сразу әйдәйләп бара, барам дигән. Мин кул күтәреп дога кылам инде, мулла булгач. Әйтәм, я Раббым Аллаһ, мусафир догасын таксистларга дип. Сразу авызын җабып, рәхмәтләрен әйтеп озатып җибәрәләр теге уже бәйләнмиләр. Кичә тоже бик кызык хәл булды. Бухара уртасында бара идем. Ике хатын акырышып талашалар, мужиклар килеп кушылды. Теге бит инде каты гәпләшәләр инде, полным ходом. Мин күрдем дә моны, йөгереп килдем дә, әйтәм, әйдәгез, әйтәм, бер дога. Тегеләр мин акаеп карыйлар. Әйтәм, давай, давай, дога, и дога укый башладым, Коръән укып алдым. Тынычландылар. Кочаклап алдылар, рәхмәт әйттеләр. Икесе ике якка киттеләр. Менә шулай доганың көче, җәмәгать. Әллә нинди гәпләшүчеләрне дә бастырып була. Үземнең туктаган остановкадан инде бер ярты километрдан үттем. Туктаучылар юк, таксистлар туктыйлар. Пока бераз мәшәкатьлерәк, 15 минут йөрим. Ничек булыр? Тордым. Автобуска, конечно. Но кыйммәт түгел. Сумманы сорадылар. Бик аз булган акча белән 80 тәңкә тирәсе Газли шәһәренә. Ә Газли шәһәре ул 100 километр барырга кирәк. Минем юл буенча. Шуңа бик удачно дип уйлыйм әле мин бу автобус. Сол сәламәт барып кайтырга. Басулары бит инде менә шушы арычный система белән әйбер үстерәләр, сулар агызып бөтен җиргә. Налог төшеп ди. Әкренләп моны җыялар. Шулай итеп, шундый авыр, сложный система белән полупустыняда үстерәләр бит инде төрле-төрле әйберләрне. Арыклар бара. Каналлар системасы. Мамык җыя башлаганнар. Ручной труд, мамыкны җыю кул белән. Уже кешеләр эшли, капчык тутырып. Бу якта эшлиләр, күренә. Бу якта әле менә мамык җыелмаган. Җыелачак кына әле. Котон. Алар аны инде пахта. Без мамык дибез. куаклар бар, агачлар, ниләр юк. Шундый полупустынный тип. Барабыз да барабыз Газлига. Менә, хөрмәтле дуслар, Гарли дигән шәһәрчеккә, поселокка килдем. Бу Кызылком сахарасы пустынясы. Кызылкомда әзрәк поселоклар, шәһәрләр, авыллар юк дисәң дә була. Шуларның иң зурларының берсе. Вот. Бухарадан 100 километр читтә инде мин. Ә Хивага тагын әле 345-350 километр калды. Хәзер менә Гарлида мәчеткә кереп намаз укып чыгам. Аллага тапшырып. Аннары барачакмын бит инде. Әкренләп кенә попуткага бераз бер арзанрак кафе булса, кереп тиз генә шунда чыгармын. Ә күрсәтәм сезгә әзрәк Гарлин. Шундый памятниклар, шундый бер этажлы йортлар, зур домнар күренми. Интернетта язылган Гарли шәһәрендә 12 мең кеше тора дип. Бу әле шәһәрнең артык үзәге түгел, читтәрәк урыны. Үзәккә керә кирәк. Вот. Яңгы хаят өчен, яңгы Үзбекистан өчен, яңа тормыш өчен, яңа Үзбекистан өчен дип язылган. Вот. Монда да шул арык системалары бөтен җирдә специально җир астына суны качать итеп, шушы арыклардан җибәрәләр. Кыйдагы агачлар яши алсыннар өчен. Чөнки монда, Кызылкомда яңгырлар елга бер-ике мәртәбә генә була. Шуңа су сибеп тора бөтен җирдә дә. Егетләр, җүләр, сәлам алейкум. Вот. Газли шәһәр, Казалхана. Бу, наверное, больницадыр инде инде. Без мәктәп тибында. Садашып, саташып йөрим әле монда, чөнки, честно әйткәндә, телефонның GPS-е, менә бу картасы бераз хаталана башлады. Нәрсә булгандыр, бәрмәдем дә, сукмадым да бугай инде. Шуңа күрсәтү точности или интернеты Казахстанда шулаймы, белмим. Но соңгы көннәрдә еш бутала GPS минем. Шуңа не туда йөрим. Хәзер, наверное, бер ярты километр мәчеткә барам дип икенче тарафка китеп, бу тарафка киреп саташып беттем мин монда. Һәм халык күрсәтте, шуннан барып карыйм. Наконец эзләп таптым. Мәчетне Абдул Кадир Джилани Җами мәсҗиде дигән. Аллаһ шөкер. Авыр булды эзләп табарга, чөнки манарасы юк иде. Тәһарәт бар, азан булды. Хәзер менә кереп укып чыгарбыз. Шундый мәчет. Үзенчәлекле, манарасыз гына. Ничек манарасыз икән? Укып чыктым. Мәчет авыл мәчете кебек кенә, теге артык каралмаган, гадирәк кенә инде. Аллага шөкер, эшләп тора, самое главное, кеше күп түгел, өйлә намазында җидәү идек микән, сигезәү идек микән, аз гына кеше. Вот. Шул подвозить инде мине бер абзый трассага алып чыкты. Хәзер мин менә бордюрны чыгам. Миңа нәрсә ошый монда трасса бетон. Бетонированный, бик яхшы бетон булгач. Качественный юллар. Но бөтен җирдә түгел әле, ясыйлар гына. Вот, менә монда столовый бар, столовыйга кереп ашыйм. Әйтәм, ничек мәчеткә шулай кеше әз йөри дигәч, безнең ди Газлида бик күп мужиклар бар ди минем яшьтә, ну эчәләр ди, каты эчәләр. Шуңа бик йөрергә ашыкмыйлар әле мәчеткә ди. Вот, кереп чыккан идем. Что-то акча тотасы килми әле минем бюджет бик яхшы гына бетеп килә. Шуңа минимальный ризык кына куллана алам. Киттем трассага. Юлны дәвам итәргә. Барам хәзер Хорезмский область. 345 километр калды Хивага. Ну, миңа беренче Нукуска барырга кирәк. Нукустан Хивага барып була. Нукус ул үзәге Хорезмский областьның. Аннан инде машиналар йөреп тора. Самый главный Нукуска килеп җитәргә. Шушындый полупустынный регион инде. Нукуска барырга кирәк. Бу әзрәк җыраккарак китсәң, инде шул Сары ком дигән, ә Кызыл ком дигән ни була. Менә машиналар мин туктатып карыйм монда хәзер. Зато сезгә күрсәтәм, карагыз, менә шундый бетон юллар. Бетон, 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 бетон. Яхшы юл бу, бетонка. Ну, местами ватыла инде, но болай бик сыйфатлы считается инде шушы климатта. Шөкер, Сәрвәретдин белән утырдык. Сәрвәретдин, сәлам алейкум Казанга. Бик матур, бик матур гына барабыз. Хәзер ди, мин ди Шумахер кебек ди 3 сәгатьтә барып җитәм диде Алла бирса. Алла каласа. Иншалла, иншалла. Давай Алла бәрәкәтләрен Мен Шумахер emasman. Әй, әй, әй. Микаил Шумахер. Пустыня монда. Бер бердә юк. Бушлык. Барабыз да барабыз. 300 километр шуннан. Хәзер менә шушындый пустыня башланды. Вообще бушлык. Коры бушлык. Шушындыйлары да бар. Откровенный пустыня китте комнар белән менә бәләкәй-бәләкәй барханнар монда. Карасагыз күрә аласыз комнарны. Вот. Кызыл коммы, сары коммы? Шундый пустынный җир. Комнар белән. Шундый пустыня. Юл буе. Комнар, барханнар. Бу яктан да, бу яктан да. Вакытында бит инде Мәккәдә булдым. Анда Мәдинәләр, төрле шәһәрләргә бардым. Менә шушындый пустыня инде один в один. Ком, таш и трасса. Ком, таш и трасса. Но аларда менә бу саксаул агачлар юк бит инде. Монда саксаул бар әле хотя бы. А так шундый ук бушлык. Комлык. Туктадык газовый. Хәзер Наконец, 100 ничә километр үттек. Более-менее бер тукталыш. Менә пустыня монда синең. Бушлык. Монда бер авылга ошаган әйбер бар инде. Барып карыйк. Маркетларын карап. Автобус японецлар Осакадан. Әйтәм, килдем дигән Жапон, Жапон ди. Әйтәм, Осакамы? Осака дип шатланалар. Менә күрә аласыз бит инде монда тоже бер бархан зур иттереп тора. Пока дөяләр күрмәдем, но пустыня шәп монда. Менә ниләр дә бар әзрәк кенә. Нәмәстәкәйләре. Шундый пустыня. Кызыл ком. Татарчада шулай хуш килдегез. Менә Бухара вилаятын үтеп бетердек. Килеп җиттек Хорезм вилаятына. Нукуска, Хивага. Шулай итеп барабыз. Шул пустыня инде. Дәвам итәбез. Менә монда бик матур. Амударья елгасы, әнә тегендә күпернең тоягында граница күренсә инде. Граница Төркмәнстанга. Без барабыз дальше. Амударьяны хәзер скоро күрәчәкбез. Бескрайний пустыня. Бушлык. Шушы бушлыкта барабыз. Turistlere o'xshaysan. Әй, әй, әй. Мин бит сөйләшә башлагач бөтенесе, син үзбәкчә гәпләшәсеңме мин? Гәпләшәм. Кемсең син, төрекме дип әйтәм. Төрек түгел мин. Менә шундый матур монда күренеш. Амударья күренә бит инде. Әзрәкләп якынаябыз елгага. Менә монда Леонид таулар кебек әйберләрне күрдем шунда әле. Хорезм ягы таулы як түгел инде, но үзенчәлекле бер әйберләр күренә. Менә елга. Амударья. Камышлар. Амударья бу. Барабыз матур иттереп. Бөтен дөньялар яшелләнеп китте, матурланып китте. Дальше уже Хивага таба бездә матур булачак, яшел булачак. Все, комлык пустыня бетте. Кешеләр пахтаны җыялар, памыкны, мамыкны. Шулай иттереп кул белән. Бу авыр эш бит инде. Авыр эш. Эш авырмы? Көн буе шулай итеп җыялар. Вакыты җиткән. Шушындый мәчетләр дә бар, аккуратный гына. Һәрбер поселкада үз мәчете бар. Куполлар күбесенчә менә шушындый стильдә. Шейх Хусейн Баба Җами мәчете. Бу кабристан. Каберстанда фотолар бармы? Ha? Кабер ташларында фотолар бармы? Юк. Бердән борылганнан бирле бер туктаусыз ниндидер озын авыллар инде. Менә Хазарасп бетте. Киттек чираттагы авылга. Кабристаныбыз яңасы 40 мең daha барабыз. Вот. Бер туктаусыз кушылып бара да бара шулай. Бәләкәй шәһәрләр, шәһәрләр. Бер зәр. Менә монда ниләр дә бар, парниклар да тора. Камеры. Ограничение. Инде hem kanını aç, ben hem kanımı aç. Без юлда барабыз. Ha? Хивага кадәр соңгы шәһәр калды инде бу. Менә мондый шәһәрләрне бер 20 минут үткәнбездер инде юл буенча. Поселоклар, авыллар, шәһәрләр. İnsan zatı baki doydurup bolmayadır. Şu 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 şu. Ha. Qara bu Nemanni nereden aldın Buxaradını? Kum Хивага киләбез. Камер нет. Хива туманы дигән районы. Керәбез хәзер. Хивага кердек, Аллага шөкер. Уже Хиваның вокзалы, тимер юл вокзалымы? Вот, монда кояшка каршы күренми. Хива шәһәре дигән. Все, керәбез. Кердем. Сәрвәретдин әйтә, монда да таджиклар юк, монда 100% үзбәкләр генә яши диде. Зато Бухара белән Самарканда бит без беләбез, анда ике милләт кушылган, ә монда менә Хорезм халкы гына, үзбәкләр. Менә яңа квартиралар салганнар, пятиэтажкалар, гел Россиядәге кебек. Отоплениелар да шундый типта, индивидуальный. Хива буйлап барабыз. Хива шәһәре. Монда вокзал, менә парк. Ә бу нинди яңа здание? Bu gipermarket. Әле ачылмады. Ye, oy. Ачылмаган. Şu remont. Bu restoran. Менә рестораннар монда метр саен. Restoranda. Kechqurun odamlar ko'p bo'ladi bu yerda. Менә парк юл итә торган. Хива Хотель Палас. Бу инде байлар, байлар өчен инде бу. Ә менә инде тарихи әйберләр алда күренә. Алып утыра әзер. Саталар, әзерлиләр. Ana xud, parka xud. Истирахат бага. Вот. Тарихи урыннар. Менә манаралар да тора, мәчетләр дә. Бусы кала бит инде. Крепость. Mana Ichankala. Чанкала. Ул уже ябыктыр инде, да? Yo'q, bu райса yo'q. Круглосуточный. А круглосуточный. Бу бит инде главный достопримечательность, дими? Shu Ichankala shu главный Ichankala. И аның эчендә бит инде. İçinde bütün medrese, nimalar içinde. Все, күрербез алла бирсә. Менә магазинда көтеп торам. Һәм беләсезме, нинди кызык әйбер күрдем? Мондый әйберне беркая күргән юк. Түшәмдә зур иттереп, мощный иттереп Кока-кола дип кыягаз белән язылган түгел, бу прямо ябыштырылган. Зур иттереп. Все, менә Сәрвәрнең балалары, Сәрвәрнең балалары Салахетдин белән Салиха, сәлам алейкум. Сәлам әйтегез әле. Куркып калдылар камераны күргәч. Бу телевизор түгел, бу миңа гына үземә тарихка. Сәрвәр үзенең балаларына алып кайткан шундый күчтәнәчләр. Yine bu apama. Ne? Yine bu içinde kucaklar var. Kim buna pul taşabilirse. Yaxşı mı? Pul taşabilirse yine. Pul yanmıyor. Aa. Хәй сагынып көтәләр әтисен. Ya bunu aşağıdan apana apar. Все. Өстәлләр җәйгән менә монда бик матур итеп әзерләнгән полный байрам. Колым мулы. Бер белән Аллага шөкер чәйләрне эчтек, ашадык, мантый, анар мини чебурек. Ha, Söyle gömme Xivinski. Сүрле гөмбә Хивинскийны ашадык, бик яхшы, бик матур иттереп күркәм каршы алды. Ничек безне хөрмәт итте Аллаһ Тәгалә, мең мәртәбә үзе шулай хөрмәт итсен. Аллага тапшырып, бик матур гаилә. Sağ olsun. Все, амин, амин. Все, китте, дуслар. Озаттылар мине. Ә монда кошлар сайрый матур иттереп. Ә мин барам хостелга. Монда канал, кошлар сайрый бик каты иттереп, мощный иттереп. Ә миңа хостелны табырга кирәк. Менә монда каядыр ул. Хөрмәтле дуслар, хостелда әйберләрем калдырдым. Киттем чыгып, кичке Хива буйлап. Нәрсәләр күрербез микән кичке Хивада? Аллага тапшырдык. Крепостьның стенасы күренеп тә бетмидер инде ул кадәр дә. Хәзер центральный воротага барам. Менә монда үзенчә бер паркта бар. Колесо обозрения бар. Монда бөтен нәрсә шушы нидә дип беләм инде, крепость эчендә. Крепостьның эченә генә керәсе кала хәзер. Ничек кергән анда? Вот. Кайда аның керә торган урыны икән? Наконец килеп җиттем. Более-менее яктыртылган урам, монда парк та бар. Ә менә бит инде вход. Аллага тапшырып керәбез. Угадайте, нинди машина Үзбәкстанда самый популярный? Хәзер керәбез, ничә сум икән? Менә эченә кердем. Чот караңгы монда. Караңгы. Крепостьның күренми. Менә монда ябык. Менә торган җире. Монда тоже ябык. Ә моның эчендә үзенең хостеллары бар икән. Менә ничә икән. Аңлаганча, менә мин караңгыда йөрим. Бу крепость эчендә самый обычный городской өлеш. Монда шундый ук кешеләр яши торган домнар. Шундый ук урамнар, инде машиналар да йөри туда-сюда. Отель, мотель. Гаҗәеп. Только монда освещение бик начар. Караңгы күп җирдә. Һәр теге манараларны күрәсем килә, шул манараларны күрергә дип килдем дә инде. Ни рәвешле икәннәрен хәзер күреп килербез. Менә шундый урамда барам. Бу Хиваның крепость эчендә урам. Кешеләр монда гостиница ясап бетергәннәр. Бөтен өйләр гостиницалар. Күрә аласыз. Ә кая соң крепость? Эчендә булган теге манаралар. Самолет тора. Чё, мин монда буталып беттем. До конца аңлап бетермим. Кая соң безнең манаралар? Строительный комнар монда. Әнис менә яктырган урыннарга чыктым. Монда ниндидер тарихи нәрсәләр бар. Менә басып киткән урыннар. Менә күрә аласыз. Нидер мәдрәсә бинасы тагын. Хотель. Мәдрәсә Муса. Отельгә әйләндерелгән. Менә монда тагын. Менә машина чабып йөри. Все, боларны сүндерәләр. Монда бөтен җирдә гостиница ясап бетергәннәр. Шушы урында. Аннан, наконец, матур җиргә килеп чыгабыз. Хиваның матур биналары. Менә шулар өчен килгән идем инде. Кызыклы манаралар. Менә тегендә тагын. О, менә анда нинди матур подсветкалар белән. Күз алдына китерегез, зур әкәмәт Кремль кебек площадканы. Кремльдән зуррак әле берничә мәртәбә. Монда бөтен җирдә дигән ясалган шушы система. Ул иске биналар, ә аның кырыйда домнар. Кешеләр ясаган бит инде. Ә күреп киләбез. Французлар йөри. Менә күреп була монда. Менә крепостьның бер өлеше. Бит инде мәдрәсә Араб Мухаммед хан 1600 елгы дигән. Булды мени? Бикләп куйганнар. Ничек ясыйлар аны бикләсәләр? Чудес кешеләр йөри монда. Туалетлар да бар. Вообще кич белән карап йөрү күп бинаны күпкә кызыграк. Кичке подсветка вообще шәп. Миңа менә Бухарада да, Самарканда да шул нәрсә ошады. Кичке подсветкалар. Ага, это нинди кызыклы подсветка бар. Инде бер төрле биналар инде. Шу манаралар кызык. Минаралар. Матур манара. Но иң теләгем булган әйбер менә теге. Сез күрә торган нәмәстәки. Теге зур тора бит. Шул. Ул менә бу манара. Ул хәтта ки Үзбәкстанның 100 меңлек сумында ясалган сурәттә булып тора. Бу манараны үз вакытында падишаһ 70 метрлы Средняя Азиядә дөньяда иң зур манара иттереп ясый башлаган тагын 25 метрын күтәргән дә, ягъни күз алдына китерегез, күпкә биегрәк булырга тиеш булган. 2,5 мәртәбә. Һәм үлеп киткән. Җегетләр монда клиплар төшерәләр. Да, подсветкалар белән. Заманча матур иттереп барсы да. И салып бетерә алмаган 70 метрлы манараның проекты булса да, үзе үлеп киткән, акчасы да беткән. Вот. Һәм шулай калган бит инде бу здание 25 метрлы, ни туда, ни сюда. Шуңа кайбер кешеләр аны бочка дип йөртә инде, манара дип түгел. Күпкә биегрәк булырга тиеш булган бит инде ул. Вот, кырыйда мәдрәсәләр бит инде. Вот, матур гына подсветкалар. Чагыштырмача Самарканд белән Бухара белән честно әйткәндә, монда кеше әзрәк тәген күренә. Самарканд, Бухара алар кайнап торалар кеше белән. Хива җыраграк. Һәм килергә мәшәкатьлерәк монда. Шуңа бәлки шуңадыр кешеләр әзрәктер. Ну, тоже үзенчә бер шарым бар. Шарым, дарым. Менә үз вакытында самый озын манара булырга тиеш булган здание бит инде. Менә төрле-төрле кафелар акчасы булган кешеләр өчен. Рәхәтләнеп гулять итеп утырырга, җал итеп утырырга. Менә манара. Нинди зур. В свое время планировалось, что вот эта минарет будет самым высоким в мире. Его начали строить примерно лет 500 назад и планировали возвести до высоты 70 метров. Представьте себе, насколько это большое здание. В итоге у шаха денег хватило на 25 метров, а вскоре он и вовсе скончался. Поэтому так и оставили в форме бочки длинной. Вот. 2 с лишним раза он должен быть длиннее. Но получилось так, как получилось. Тоже интересно. Своеобразный удивительный минарет. Төрле зданиеләрдән бераз ора башладым инде. Карагыз. Алар дагы монда бик күп. Без бит бүген жалобыз итәбез Совет Союзында. Эй, все одинаковое, стандартный форма зданий дип. Минем хәзер Средняя Азия турында шундый ук фикерем килеп чыкты. Мәдрәсә ясаганда аларның әллә фантазияләре беттеме соң? Бөтенесе шундый бер форматта ясап, үзләренең матурлыкларын югалтып бетерәләр. Карагыз, монда ресторан. У, каранчык матур. Шикарно. Болар ябып куйганнар да. Бик матур гына, аккуратно гына булган. Все, бик күркәм. Да, ну бу крутой ресторан инде. Отвлекать әйтмибез. Хәлле туристлар ашап утыралар. Ишкә хотя бы матур. Вот. Күрә аласыз. Бара. Яшьләрнең милли киемнәрен кияләр. Туй алдыннан. Evet. Хуҗа Насретдин белән күрше иптәш Бәлиев аптырап карап утыралар. До чего довели безнең хайванны дип. Һәм урыс самоварыннан чәй эчеп утыралар. Фотоларга төшәләр яшьләр белән. Монысы манарга проход бар. Вот. Чит ил халкы җыелган, фотоларга төшәләр барысы да. Вот современный немец бабайлары. Немец бабайларын күргәч сразу Гитлер капут дип әйтеп куясы килә дә инде. Нишләп әйтәсем дә килгән алам үзем. Ну нигә немецләрнең сөйләмнәрен ишеткәч, бәләкәй чактан өйрәттеләр шулай дип. Гитлер капут дип әйтергә кирәк дип. Швайн, швайн. Так. Менә бит тагын бер бина. Менә бит инде крепость. Дәвам итәбез крепостьның каравына. Аккурат гына, матур гына. Менә бер Корея кызы нәзәр карап утырасыз. Бу инде мехманхана. Бик крутой мәчет мәдрәсә булган. Хәзер мехманхана. Ягъни гостиницага әйләнгән. Бер 5 звездалык. Ничек матур ясаганнар. Круто ясаганнар. Шәп. Кызыклы фикер инде. Бухарадан дизайнерлар әкәмәт күп бит. Буш торалар, ни туда, ни сюда. Ә монда менә алганнар да матур иттереп гостиница ясап куйганнар. Әле күрәсең менә шушы бөтен ниләр, хуҗралар балкон белән матур җай итә торган урынга әверелгәндер әле. Бик кызык формат. Менә күрә аласыз. Монда һәм бу якта хуҗралар. Чыгып, җай итеп чәй эчеп Кичләрен, көннәрен уздыра аласың шулай торып. Ә центральный балкон инде калгандыр президентский люкска. Кереп карап сокланып торырга. Менә шундый хәлләр. Бер нәрсә әйтеп булмый. Заманасына туры килә, бизнес мутить итәләр. Һәм монда бит инде сезгә якынрак күрсәтеп китәм бу нине, манараны. Якынрак килә башласаң, күрәсең, бу бит инде гади кирпечтән ясалган. Һәм кирпеч өстенә то ли буяумы бу, то ли ябыштырганнармы, слюда дигән әйбергә охшаган бу. Менә монда трещиналар да киткән бит инде, күргәнсездер. Бик каты трещиналар да бар. Вот, коела да башлаган урыннары бар. Менә бит инде монда бөтен шушы мемориальный центрның картасы. Нәрсәләр бар. Шуларны күреп бетерәм дә инде мин иртәгә китермен. Бу якка чыктым мин хәзер. Менә монда хәзер бу манараларны карыйм. Менә монда тагын бик матур урын бар. Монда бер манара, монда бер манара. Парк формасында. Кафе формасында бит инде. Менә манара раз. Икенче манара. Башларын күреп китербез. Менә йөри-йөри. Пахлаван Махмуд дигән кешенең мавзолеена килеп җиттем әле. Юнус хан дигән кеше. Пахлаван Махмуд үз вакытында халыкка бик күп ярдәм иткән мужик булган. Халык аның хөрмәтенә инде кабер өстендә целый мавзолей салган, менә шундый зур мавзолей. Иртәгә көндез кергәч яхшырак күренер инде, кереп карармыз. Пока бикләгән. Басмасы тагын бер манара бит инде. Әй, яраталар ди манара салырга. Может, мәчете дә бардыр. Манаралар күп, мәчетләр юк. Бусы бит инде каберлекләр. Зур блатной дәрәҗәле кешеләр монда күмелгән. Гади кешегә мондый матур мәкбарәтләр ясамыйлар бит инде. Күрә аласыз. Бусы бер манара. Бусы икенче. Может, монысы даже мәчеттә кереп тә карарбыз. Так та матур күренә. Карасаң. Монда ниндидер бина бар. Мәчет бар дигәннәр, һаман таба алмыйм әле. Азанны ишеттем естүгә. Ә менә монда подсветкасы мәчет түгел микән? Дигәндә дә бер подсветкалы бер здание бар. Может, менә монысы мәчеттер. Алар арасында буталып йөрим инде. Менә бу микән мәчет? Төрле-төрле подсветкалар белән җанып тора. Монда нәрсә эшли? Sen bir gençlenmişse ya. Başka ne gelmişsen ya? Бит шундый мәдрәсә формасында бина. Сейчас әйткәндә, Регистан Уралский пародия. Бу мәчеткә ошамаган бит. Барып карыйк. Кай икән мәчетләре? Барам. Монда еще барбершоп дигән чәч кисә торган. Монда мәчет диделәр. Каядыр ул мәчете. Монда тоже базар кебек урын. Күренмәй пока. Бөтенләй караңгылыкка ниндидер. Монда вообще подсветка юк, туристлар булмагач. Ә менә монысы мәчеттер инде. Караңгыда манарасы да бар. Тегендә дә бер манара бар. Ә бу выступать итә площадка ашага. Колесо обозрения бар. Менә мәчет. Эх, кемнәр тора. Хиво мәчетенә кереп намаз укыйбыз, әйдәгез, ястү намаз җитте. Кеше күп, Аллага шөкер. Ой, киемне дә югалтмаска инде монда куйым әле. Если что, искә төшерсен монда икән. Мәчет. Фотографлар килгән. Немецләр дә инде алар үләләр инде фото төшереп. Нәрсәгә төшерәләрдер алар аны. Долгая выдержка куйдылар аны. Төшерәләр. Нәрсә шәһәр микән? Show me what's... О, супер. Very good. Чыктым, гулять иттем. Белмим, иртәгә нәрсә карарга тагын. Кайтып та китермен инде иртәгә. Мин бу мәсьәләне озак уйладым, хөрмәтле дуслар, чыннан тагын. Чөнки бөтен бина бер төрле, менә бу мәдрәсә системалары менә Бухарада да, Самарканда да күргән. Шуңа бар микән мәгънә, мин әйтәм, монда еракка килеп, күреп, карап кайтырга. Ләкин әнә теге бик үзенчәлекле манараны күрәм инде, шуның өчен килдем бит инде дип, мин сәфәргә чыктым. Аллага шөкер, сәфәргә чыгу миңа яңа дусны бирде. Менә бу Сәрвәр дигән җегетне бик матур гына каршы алдылар, хөрмәт итеп. Бик күңелле булды, бик яхшы булды. Үзбәкстанда менә кунак иттеләр. Алар мине кунакка да чакырдылар. Кун, кун дип, минем шундыйрак принцип. Кайда гына чакырсалар да, барып мин гостиницага барып кунам, кешене төнлә мәшәкатьләндерәсем килми. Ә менә чәй эчәргә чакырсалар, барам. Ничек инде чәй эчәргә бармаска, тем более манты тәкъдим иткәч. Манты бит ул минем яраткан ризык. Вот шундый хәлләр, дуслар. Шуңа иртәгә инде, Алла теләсә, көндезен бөтен основной масса әйберләрен карап чыгарга тагын Ташкентка кире юлны тотарга кирәк. Ташкент ул тагы да җыраграк. Ташкент ул безнең якынча 1100 километр. Вот, шуңа иртәгә инде бу Хиваны йөреп чыккач, бик зур юлга чыгарга кирәк. Сутка буе бара торган юлга. Сез догада булыгыз. Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен бирсен безгә.